Очрашу Ленин исемендәге мәдәният йортында узды. Шунда ук мөслим эшмәкәрләре җитештергән продукция тәкъдим ителде. Балалар сәнгать мәктәбендә шөгыльләнүчеләрнең кул эшләреннән күргәзмә эшләде. Акташта турсам да мин бүтән яшьлегем, бүтән гомерем мин яшьтән узды мөслимдә. Без мөслимдә яшәдек, күргәзмәдә һәм иң озак яшәдек усы авылында. Мин шунда укырга кирдем. Шуңа әлбәттә инде мөслим миңа якынрак. Шуңа мин бүтән яшьлек, бүтән кызык чаклар, бүтән клубка йөргән чаклар узды. Бу шуны белгәч инде бик теләп Әти бит инде минем мөслимдәсе, туристәсе, әти белән дә менә шунда очраштык. Кайтсам китсәм, ул мөслим ашайын хәзер. Каләмдәш дусларым да шушында бит инде. Фуат абыйны, Мөҗәгыйть абыйны күрсәм инде миңа рәхәт булды. Илья Садриева белән дә очраштык менә. Алар инде миңа искә төшерәләр минем остазым дип әйтгәндә достым Зөфәт абыйны да бергә Зөфәт абыйны да искә Харрас абыйны да инде Харрас абый минем инде чын мәгънәсендә абый туган тиешле дә бит инде ул миңа. Очрашуны район советының аппарат җитәкчесе Ринат Гарипов белән яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров алып барды. Егетләр кунакларга 3 сорау белән мөрәҗәгать итте. Мөслим сезнең өчен нәрсә ул? Тормышыгызда нинди мизгел хәл иткеч роль уйнады һәм мөслим яшьләренә, халкына нинди теләк тәкъдимнәрегез бар? Якташларның һәркайсы өчен мөслим туган җир. Беренче сорауга шундый җаваплар яңгырады да. Мәләтамак авылы мөслим районындагы яшьлекнең иң матур, иң изге мизгелләр шунда үтте. Аның елгасы, аның болыннары, аның авыллары. Менә тауга менеп җитәсең, хәзер дә шулай. Йөрәкне әрсеп куя чөнки менә иң яшьлек искә төшә. Шундый матур иде ул көннәр, шундый кызык иде. Шуңа күрә инде каян һаман йөрәктә бит инде мөслим. Туган як, туган туфрак инде. Туган җир. Шунда үстек. Шунда тудык. Безне илһамландырып торучы әти-әнинең туган ягы. Шуңа күрә 2 айга, 1 айга юллар ерак булса да кайтып торырга тырышабыз. Хәзер инде ешрак кайтабыз, юллар әйбәт, Аллага шөкер. Һәм иң мөһиме безне сагынып торучы әти-әниләр бар, Аллага шөкер. Минем өчен инде ул мөслим иремне бүләк иткән туган туфрак. Матур табигатьле, яхшы ихлас күңелле кешеләре белән бай, талантларга бай, төбәк һәм иң мөһиме әти-әниле нигез. Тормышыгызда нинди мизгел хәл иткеч роль уйнады? Әлеге сорауга җавап биргәндә Татарстан Республикасы Мәгарифне үстерү институты ректоры, икътисад фәннәре докторы Рәис Шәйхелисламов мәктәптә укыган елларын искә алды. Мин бик шаян малай. Ләкин теге таш тотып дәрәҗә вата торган малай түгел. Аңа шаянлык бар. Бер дәрес үткәч мине нишләтеп урамдан җылтып алып, учительский алып керде. Менә шушы инде, шушы баш белән алып дәрәҗәне ватып башка да килмәгән бер нәрсә булган юк. Менә хәзер сезнең алда әйтә. Кемдер әйткән менә шул дип. Кемдер ватканда миңа сатаганнар, мине сүгәләр, диргәләр, җылтыпталар инде нәрсә. Бу кешедән нәрсә чыксын, бу малайдан нәрсә чыксын. Кем була бит инде бу? Менә шушылар инде безнең бөтен мөслимне дә безнең халыкны исемен юкка чыгаручылар. Менә хәзер шуны искә төшермәгә дип кызыксынам инде. Татпотребсоюз идарәсе рәисе Рашат Шаймарданов хәрби училищега керергә дип Ленинградка китүен һәм укуын ташлап кайтуын искә алды. КФУның психология һәм мәгариф институты директоры урынбасары Алмаз Галимов якташларының ярдәме турында сөйләде. Казанда иң беренче проблема ул тору урыны. Кайдан ничек итеп яши башларга? Безнең авылдашыбыз бар иде, Рөстәм Исмәгыйлович Гафаров, ул Шалыда вице-мэр булып эшләгән, хәзер аннан соңгы вакытта булды. Интереска районында глава, аңа мөрәҗәгать иттем. Шуңа бәйле якташыбыз яшьләрне дә бәйләнешләрне өзмәскә чакырды. Бәйләнеш ул капитал. Бәйләнешләрне саклагыз һәм яңа бәйләнешләр булдырыгыз. Мөслимне, туган ягымны бик яратам, бик сагынып яшим. Казанда менә 62 елдан бирле яшим инде. Мин аны һәр көнне искә төшерәм. Һәр көнне әтәянкәйнең күңелем белән зияратларына барып кайтам. Туган йортыма кирип чыгам һәр көнне. Минем инде туган йортымны фотога төшереп, стенага элеп куйдым. Илшат белән икебез аның каршында басып торабыз. Репетициягә дә барасым бар иде. Сорап киттем инде. Якташлар белән шунда күрешеп алдык дип. Бигрәк якын бит. Гез сагынып яшәм мин мөслимне. Шуңа күрә һәрбер нәрсәсе якын, һәрбер кешесе якын. Мөслимне яратам, яраттым һәм яратачакмын. Минем уемда һәр чак мөслим. Әлемләге шигырьләремне барлыйм.
бик күп шигырьләрем, хәтта бер китапчык булырлык мөслим турында язылган икән. Бүтән нәрсә безнең якташлык аша уза иде. Без бер-беребезнең эшләгән гамәлләреннән хәбәрдар идек. Бу очрашуга мин бик дәртләнеп, бик куанып килдем, чөнки Аллаһ бирсә без кузгалды. Яшьләргә киңәш биргәндә якташлар эштән курыкмаска, үзеңне кызганмаска чакырды. Соңыннан Мөслим халык театры Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шал драмасын тәкъдим итте. Якташларыбыз әсәрне бик яратып карады. Беренче Кәрим Тинчурин театры дип алмадым аны. Шакырдашлар булган. Яңадан карап торам, менә профессионал театр сыман уйнадылар. Бик матур, бик күркәм, бик молодцы. Узак калмаса да, һәрвакыт кайтам, һәрвакыт булам, һәрвакыт сагынып кайтам шуңа. Һәм корылыкта менә соңгы вакытта корылыкка мөмкинлекләр тула башлады. Бик матур, бик күркәм үсеш бара. Бик зур үсеш. Мөслимдә мондый театр бар икән белмидем мен. Шуның өчен бик сөендем. Уйнаулары молодцы. Режиссер куйылышы да әйбәт, артистлары да әйбәт. Мин мәсьәлә белән була карап утырдым рәхәтләнеп. Бик ошадылар хәзрәтнең хатыннары. Бер күрешү үзе бер гомер ди халык якташлар белән бәйләнешләрне өзмичә, киләчәктә дә аралашып яшәргә язсын. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.